Hayırlı kech, efirde yanılıqlar, studiyada Emir Rimavzalova bugünkü çağrılışta. Vəziyyət uyağılıq sırrı, məğarif учрежденияларында terrorға qarşı şaralar ötdü. Oqqalfaqның tabılğan şağı, Oqqalfaq İctimai Uyuşması Müslim bölігінің kengeytilgan отырышы uzda. Müslimге mədxiyə şiirlərdə şağılan, kitapxanada Liliya Sadriyeva bilan uchrashuv o'tdi. Hozir erga ham boshqa voqealar haqida to'liq. Rasmiy kronika 15 aprelda 4-chi chaqirilish Müslim munisipal rayon совetining 17-chi sessiyasi o'tdi. Sessiyani rayon boshlig'i Albert Xujin olib bordi. Sessiyaning kun tartibida 7 masala qaraldi. Sessiyaning kun tartibindagi tüp mesele rayon boshqarma komiteti yetakchisini belgilov turunda edi. Әлеге vazifaga 2 kandidat taqdim etildi. Kandidatlar o'zlari ham ish planlari bilan tanishtirdi. Deputatlar bir tovushdan Erik Salihjanov kandidaturaсын huquqladi. Qarşılar, bir taraflar yo'q. Ikkinchi masala rayon совetining җирле идарәләренең үз вәкаләтләрен даими нигездә гамәлгә ашыручы депутатларына, сайланулы вазифаи затларына, муниципаль хезмәткәрләренә хезмәт өчен түләү чыгымнарын формалаштыру нормативлары турында карарына үзгәрешләр кертү хакында иде. 3-4 мәсьәләләр буенча җир һәм милек мөнәсәбәтләре палатасы рәисе Гөлнара Гайсина чыгыш ясады. Әлеге мәсьәләләрдә моңа кадәр кабул ителгән карарларга үзгәрешләр кертү турында иде. Инфраструктура үсеш бүлеге җитәкчесе Дамир Мөхәммәдинов район территориясендә автомобиль, җир өсте транспортында һәм юл хуҗалыгында муниципаль контрольне гамәлгә ашыру турында нигезләмәне раслауны сорады. Соңгы 2 мәсьәлә буенча район советы карарларына үзгәрешләр кертелде. Соңыннан мәдәният үсешендә күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Эрик Салихҗанов район башлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнде. Шундый ук бүләккә җирле үзидарә органнарында нәтиҗәле хезмәте өчен һәм 55 яшы тулу уңаеннан Симәк авыл җирлеге башлыгы Рифас Садрдинов та лаек булды. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Müslim телевидениесе. Чисталык койлыгы башланды. Җәйге чорга чистарынып, төзекләнеп керү гадәти хәл. Озын кыштан соң оешма предприятиеләрдә, шәхси хуҗалыкларда үз территорияларын җыештыра, тәртипкә китерә. Район күләмендә дә өмәләр оештырыла башлады. Җәйге чорга чистарынып, төзекләнеп керү гадәти хәл. Кыштан соң оешма предприятиеләрдә, шәхси хуҗалыкларда үз территорияларын җыештыра, тәртипкә китерә. Мәктәп укучылары бу көннәрдә мемориаль комплекста соңгы карларын таратты. Территориядагы чүпне җыештырды. Мы считаем, что это священно. Помогать убирать такие места, как Парк Победы, потому что мы с детства должны прививать любовь к тем святым местам, которые мы должны память и чтить. Милицияның 6 класста укыйм һәм без бу өмәләрдә гел катнашабыз һәм чисталыкны гел саклыйбыз. Чисталыкны тәэмин итү актуаль мәсьәләләрнең берсе булуын аңлап җыештыру эшләренә райондашларыбыз иртә яздан керешә. Елда инде без укучылар белән шушы өмәләрдә актив катнашып киләбез инде. Беренчедән инде бу инде хезмәт тәрбиясе инде, икенчедән инде шушы чисталыгыбызны сакларга өйрәнәбез. Biz кассашы белән чыгып, монда корларны таратабыз. Теге матур булсын дип, сулар тизрәк китсен дип. Шул касса белән бер-берләшеп, сугышмыйча әкрен генә бетерәбез. Әйләнә тирәбездә чисталык саклауга һәркем үз өлешен кертергә тиеш. Чисталык икойлыгына сез дә актив кушылыгыз. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Müslim телевидениесе. Иминлек мәсьәләсе һәр вакыт актуаль. Төрле террорлык актлары турында ишетеп торабыз. Безгә бу янамый дип уяулыкны югалтырга ярамый. Террорга каршы комиссия оешма предприятиеләрнең уяулыгын әледән-әле тикшереп тора. Шундый тикшерүләрнең берсендә коллегаларыбыз да катнашты. Район җирлегендә эшләп килүче мәгариф учрежденияләренең янгын куркынычсызлыгы һәм террорчылыкка каршы якланган булулары тикшерелде. Район мәктәпләре һәм балалар бакчаларында эшләп килүче сак хезмәтенең эше дөрес оештырылган булуын да билгеләп үтте рейдта катнашучылар. 2022 елның 1 мартыннан районның мәктәп һәм балалар бакчаларында частный охранный предприятие хезмәткәрләре сакта тора. Алар үзләренең вазифаларын беләләр, төгәл итеп эшләргә омтылалар. Террорчылык белән бәйле мәсьәләләргә саграк карарга кирәк. Müslim районында бүгенгәчә терроризм белән бәйле очраклар күзәтелмәсә дә, бу әле тынычланырга ярый дигән сүз түгел. Службаны башлап җибәрдек без. Значит, 6 мәктәп, техникум Мусионский һәм 5 детсадта. Benim Хорамакта 24 охранник, алар обученный. Ну инде әле проверкалар белән йөрибез, әле барыбер недостатоклар бар. Бу инде безнең өчен бик яхшы. Бәлки генә учение дип әйтик. Инде киләчәктә серьезный проверкаларга тагында ныклап әзерләнербез. Монда инде проверкалар обязательно кирәк.
Оешма һәм предприятиеләрдә, мәгариф учреждениеларында, хуҗалыкларда сак хезмәте тел теш тидермәслек итеп эшләргә, үз вазифаларын намус белән башкарырга тиеш. Шул вакытта гына яшәешебез имин булыр. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидение. Ак Калфак иҗтимагый оешмасы Мөслим бүлекчәсенең киңәйтелгән утырышы үтте. Ак Калфак татар хатын-кызлары республика иҗтимагый оешмасы ана һәм бала хокукларын яклау, күп балалы гаиләләргә ярдәм итү, татар гаиләсен саклау аша татар милләтен үстерү, дөнья күләм икътисади һәм сәяси процессларда хатын-кызның ролен үстерүне максат итеп куя. Оешманың Ак Калфак исемен йөртүе дә очраклы түгел. Калфак затлылык билгесе. Ак Калфак оешмасы Мөслим бүлекчәсенең киңәйтелгән утырышыннан безнең репортаж. Ак Калфак иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Идрисова еңелек Мөслим урта мәктәбе һәм Кояшкай балалар бакчасы эшчәнлеге белән танышты. Мәктәптә татар теле һәм әдәбияты кабинетын курады. Мәктәп музеенда булды. Кояшкай балалар бакчасы эшчәнлеге белән бакча мөдире Миләүшә Солтанова таныштырды. Бакча коллективы әзерләгән күргәзмә, күрсәтмә әсбаплар кунакларда суклану уятты. Мәдәният йортында райондашларыбызның кул эшләреннән милли күргәзмә әзерләнгән иде. Ак Калфак иҗтимагый оешмасының утырышы бишек җыры белән башланды. Юкка түгел. Ак Калфак оешмасы ана белән бала хокукларын яклый. Татар гаиләсе аша татар милләтен үстерүне максат итеп куя. Очрашуның темасы да милли тәрбия җирлегебезнең киләчәге дип билгеләнгән иде. Ак Калфак җәмгыятенә кергән барлык апаларыбыз, инде хатын-кызларыбыз, аларчыннан да безнең уң кулларыбыз дип әйтергә кирәк. Нинди генә чараны алсак та, алар инде безнең шушы чараларны бизәүчеләр, шушы чараларда, шушы күргәзмәчләре белән катнашучылар. Ак Калфак иҗтимагый оешмасының Мөслим бүлегендә 17 бүлекчә эшли. Оешмада 145 вәкил теркәлгән. Оешманың Баланлы авылындагы бүлекчәсе җитәкчесе Илүсә Исламова Ак Калфак оешмасының Мөслим бүлеге утырышларында күтәрелгән мәсьәләләргә тукталды. Мөслим лицейның директор урынбасары Алсу Латыйпова милли тәрбия бирү юнәлешендә башкарылучы эшләр, җирле проектлар турында сөйләде. Утырышка чакырылган кунаклар халык язучысы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Фуат Садриев та фикерләрен җиткерде. Тәрбия ул атмосфера дигән сүз. Идәге атмосфера, авылдагы атмосфера, райондагы атмосфера, илдәге бөтенләй атмосфера. Менә шул атмосфера нинди була, халык та шуннан тәрбия алып куймый. Тагын бер кунак Эшмәкәр Эльза Ибраһимова уңыш сыры белән бүлеште. Матди якны гына уйласаң, уңышка ирешеп булмый, эшнең кешелеккә файда, яхшылык китерү турында уйларга кирәк диде ул. Шагыйрә Лилия Садриева шигырьләрен укыды. Күңелем 18-дә, әле бигрәктә тагын да яшәдем бугай, Аллага шөкер. Ул тегеләй, ул булай бит дип гайбәт сөйләмәде заттымдан. Гайбәтләр сезне булмас инде. Без бит әле ару хатыннар. Ару хатыннар без үзебезне яраттыра әле беләбез. Ирләр күтәрелмәс йөк күтәреп. Бер ни булмаганда көләбез, яраттыра әле беләбез. Әлеге иҗтимагый оешмада җитәкче булып куелуыма 3 елдан артык. Менә шушы 3 ел дәвамында безнең инде төрле авылларда күчмә чаралар, утырышлар, берсеннән-берсе матур йолалар үткәрелде. Зур бер җыены дисәк тә була. Районда булган барлык структуралар белән кулга-кул тотынышып эшлибез. Аннан башка безнең бер эшебез дә бармас иде. Әлбәттә, иң беренче чиратта мәдәният, мәгариф, иң беренче булышчыларыбыз. Үземне юбилей үткәргән кеше кебек хис иттем. Икеләтә бәйрәм булды минем өчен. Ак Калфак җәмгыятендә шулай зал толып халыкның килүе, шундый матур калфаклар киеп утырган татар ханымнарының залны матурлауда тәрбия чара булды. Күптән көтелгән чара бу. Бу чараның бүген өчен әһәмияте бик зур, кирәкле чара булды. Һәм халыкның да аны хуплап, бу чараны хуплап, зал тутырып утыруы әһәмият турында сөйли. Ак Калфак иҗтимагый оешмасының рәисе Кадрия Идрисова мөслимләрнең балаларга тәрбия бирүдә дөрес юнәлеш сайлап, бик матур эшләүләрен билгеләп үтте. Шәхесләрне мөслимдә зурлый беләләр дигән фикер уянды миндә. Үзеңнең шәхесләреңне барлау, шәхес итеп карый белү һәм үзебезнең киләсе буыннарга, бүгенге буыннарыбызга тапшыру. Моның әһәмияте бик зур. Бала үзенең шәхесләре белән тәрбияләнә икән, ул алар белән очрашып күреп тора икән, бу балада мин дә шәхес була аламдыр дигән фикер уяна. Кадрия Идрисова бала тәрбияләүдә милли гореф-гадәтләрнең әһәмияте турында да сөйләде. Исем кушу, никахлашу йолаларына, хәтта тырнак кисү, чәч алу тәртибенә дә тукталды. Яшьләрнең киенү стиленә, тормыш рәвешенә игътибар итәргә чакырды. Мондагы төзеклеккә, мондагы фәһем белән эшләнгән эшләргә,
Монда балалар белән тәрбия эшләренә гаҗәеп кайсы яктан карасаң да бик уңышлы, шаккатмалы эшләр эшләнеп ятканын күрдек. Очрашу бүләкләргә дә бай булды. Милли мәдәниятне үстерү өлкәсендә күп еллык фидакарь хезмәте өчен шагыйрә Лилия Садриевага һәм язучы Фуат Садриевка Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының рәхмәт хатлары. Ак калфак Бөтен дөнья татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы каршында нәтиҗәле хезмәте өчен оешманың мөслим бүлеге җитәкчесе Эльвира Гараевага Ак калфак иҗтимагый оешмасының рәхмәт хаты тапшырылды. Бер төркем райондашыбыз район башлыгы исеменнән бүләкләнде. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Милләт пәрвәрләрне кече яшьтән тәрбиялиләр. Сабыйлар балалар бакчасына йөргәндә үк милли гореф-гадәтләрне өйрәнеп үсә. Алай гына да түгел, бу уңайдан нәниләр арасында төрле конкурсларда оештырыла. Бу атнада «Мин милләтемнең горурлыгы» киләчәге исемле бәйгенең финалы узды. Мин милләтемнең киләчәге горурлыгы исемле конкурс быел җирлегебездә 2нче мәртәбә үткәрелде. Онда җирлегебездәге балалар бакчалары һәм мәктәпләренең башлангыч сыйныфларыннан 50 бала катнашты. Сойлап алу турыннан 17 бала финалга үтте. Әлеге бәйге 2нче мәртәбә үткәрелә инде, ул традициягә кереп бара безнең. Балалар инде елдан-ел күбрәк катнашалар. Бу елны инде 50 бала катнашты, 30 бала мәктәпләрдән, 20 бала балалар бакчаларыннан. Балалар үзләре белән таныштыралар, аннан халык юлларын күрсәтәләр. Финалда конкурсантлар 4 төрле ярышта сынашты. Үзләре белән таныштырганнан соң логик фикерләүләрен күрсәттеләр. Туган төбәкләре турындагы белемнәрен уен формасында тәкъдим иттеләр. Бу бәйге Томчы шоу формасында узды. Соңрак райондашларыбыз халык йолалары турында сөйләп, үз милләтләренә хас гореф-гадәтләр белән таныштырды. Милли кием модасы сәхнәдә алкышларга күмелде. Беренче ел гына катнашабыз. Мин Ранил исемле тәрбияләнүче белән килдем инде. Аллаһка шөкер, аларның гаиләләре, укытучы әтисе дә, әнисе дә шундый тынгысыз булса да эшләре, бала белән бик нык шөгыльләнәләр. Без инде хәзер берничә конкурста катнаштык. Хәзер бит конкурсларга видеолар җибәрәбез. Әле менә бу конкурста да беренче ел гына булуга карамастан, без инде финалга килдек бүген. Исемемне Ранил дип, әти кушкан яратып. Күп сөйләшәм, барысын да авызыма каратып. Әтием дә, әнием дә, укытучылар минем. Шуңа күрә беләм мин бөтен дөньяның серен. Балалар барысы да бик уңганнар булганнар, бик матур чыгыш ясыйлар, бик тырышчан, бик нык әзерләнгәннәр. Балалар барысы да әзер. Һәм барысы да милләтемнең киләчәге булырга әзер. Всем привет, мои друзья! Элиночка зовут меня, 7 лет от роду мне, я красивая вполне. Сюда пришла, чтобы победить, первое место раздобыть. Жюри, цените меня честно, смотрите, правда я прелестна. Бәйгедә татар, рус, мари милләтле балалар катнашты. Җиңүчеләргә йомшак уенчыклар, район мәгариф идарәсенең мактау грамоталары тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Милли йолаларны яңарту, гореф-гадәтләрне саклауга игътибар зур. Бу юнәлештә төрле проектларда эшли. Татарстан Республикасы дәүләт фольклор ансамбле Мөслимдә мәгариф министрлыгы проекты нигезендә чыгыш ясады. Татарстан Республикасы дәүләт фольклор ансамбленең максаты татар халык иҗаты җәүһәрләрен саклау, аларны хәзерге чорга яраклаштырып, сәнгатьнең заманча төрләренә якынайтып башкару. Ансамбльнең сәнгать җитәкчесе Россия Федерациясенең от казанган Татарстанның халык артисты Айдар Фәйзрахманов. Бу безнең мәгариф министрлыгы аша менә шундый юнәлтелгән, нәкъ менә мәктәп балаларына, балаларга юнәлтелгән программа ни өчен? Чөнки менә шушы кичкенә балаларга без аларга татар халкына горурлык хисе, татар халкы белән насыклану хисе, аның теленә, аның җырына, аның моңына, биюләренә, җырларына. Концерт район мәктәпләренең урта сыйныф укучыларына тәкъдим ителде. Концерт барышында балалар өчен төрле бәйгеләр дә оештырылды. Татарстан Республикасы дәүләт фольклор ансамблендә мөслим егетләре дә эшли. Тойгылды егет Рөстәм Гыйльфанов һәм мөслим егете Айдар Әхмәтҗановны райондашларыбыз яхшы белә. Якташларыбыз белән Айдар Фәйзрахманов аерым таныштырды. Мөслим килене дә игътибардан читтә калмады. Үзебезнең туган ягыбызда чыгыш ясау инде безнең өчен бик олы ответственность дип әйтик инде. Һәр вакыт дулкынланабыз. Монда мөслим вәкилләр алдыннан борчылабыз, ел буе йокламыйча шушының турында уйлап киләбез. Үзебезнең тамашачыбызны сокландырасы килә, һәр вакыт тырышып чыгыш ясыйсы килә. Ансамбль белән инде без монда беренче генә тапкыр түгел, 5-6 тапкыр кайтканбыздыр шу ансамбльдә эшләү дәверендә. Ничә тапкыр кайтсак та, балалар алдына чыгыш ясасак та, зурлар алдына чыгыш ясасак та, һәр вакыт дулкынландыргыч, җаваплы,
инде үзебезнең туган якта бигрәк тә, чөнки монда инде бөтен шундый таныш карашлар, таныш йөзләр, туганнар, әти-әниләр утырган вакытта һәрвакыт җаваплы, шул вакытта бик күңелле һәм кызыкта, үзебездә инде бер дулкынлану хисе белән бергә горурлык хисләре дә уяна күңелдә. Ансамбль милли мирасыбызны театральләшкән тамашалар аша җиткерә. Татарстаннан читтә яшәүче татарлар иҗатында өйрәнә. Бүген ансамбль репертуарында 150ләп әсәр бар диләр. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Мәгариф темасын дәвам итеп, укучыларның сәламәтлеге дөрес туклануга да бәйле, баланың укуга сәләте дә, кәефе, сәламәтлеге дә ничек ашавыннан тора. Район мәктәпләре һәм балалар бакчалары өчен бердәм меню төзелгән, меню төрлеләндерелә ди белгечләр. Балаларның ничек туклануын коллегаларыбыз урыннарга чыгып бәяләде. Гимназияда укучыларның иртәнге ботканы бик яратып ашауларына игътибар итте. Калын итеп киселгән ипи өстенә куелган акмай кисәкләре дә зур һәм аппетитлы күренә иде. Башлангычларның да өлкән сыйныфларның да тәлинкәләрен этеп куйганнарын күрмәдек. Продукцияларны мин сыйфатлы дип әйтер идем. Бүгенге көн таләпләренә, санпин таләпләренә барсы да туры килә. Шәхсән үзем менә мин бүген гимназия базасында методик чыгу белән методистлар без монда бүген һәм инде шул форсаттан файдаланып ашханәдә балаларның туклануын да карап чыктым. Укучыларның фикерен тыңладым. Алар барсы да канәгать. Бүген дүшәмбе көнне обедта башлангычларга макарон белән балык котлеты, зурларга макарон белән тавык ите. Иртәгә барсына да плов тавык итеннән. Чәршәмбе көнне башлангычларга гуляш, зурларга говяжий котлет. Мәктәптәге иртәнге ботканы бик нык ярата башым. Ул безгә укырга көч бирә һәм бөтен мәктәптәге бала аны ярата башлый. Мөслимнең Кояшкай балалар бакчасында да булдык. Төркемдәге кеше тәрбияче балаларның авызлары пешмәсен дип кайнар ашны башта тәлинкәләргә бүлеп чыга. Тәрбияченең һәр балага ашны өреп каптыруы, әниләрчә кайгыртуы да күзгә ташланды. Балалар бердәм меню белән ашыйлар. Көнгә 4 тапкыр ашатабыз. Тутка, чәй, ипи май ашыйлар. Икенче иртәнге ашка йогурт, кефир була. Соклар бирәбез. Һәм инде төшке аш вакытында кайнар аш, второй атнага 3 тапкыр безнең алма, груша, банан бирелә. Бакчаның мәктәпкә әзерлек төркемендә күпчелек балалар икенче ашка өстенлек бирә. Дүшәмбе көнне балалар макарон белән котлет, кишер салаты ашады. Балалар бакчаларына продукцияны Замира Гыйканова китерә. Продукция һәрвакыт сыйфатлы, яшелчә, җиләк, җимешләр свежий. Балалар ризыкларына бик яратып ашыйлар. Сөт ризыклары да шулай ук тәкъдим ителә. Кояшкай балалар бакчасында бик тәмле ашаталар. Обедта да кич белән дә. Бу ресторан ризыгы түгел. Балаларга тиешле диетик туклану, дөрес туклануның ысулы дип әйтергә инде. Парда пешерелә бөтен әйберләрдә. Параконвек томатлар бар. Тулысынча ашханәләр җиһазландырылган. Санитар нормалар буенча балалар мәктәптә 2 тапкыр тукланырга тиеш. Балалар бакчаларында сабыйлар 4 мәртәбә ашый. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. 14 апрельдә шагыйрә Лилия Садриевага 60 яшь тулды. Район җитәкчелеге шагыйрәне халык алдында котлау, күңелдәгесен әйтү мөмкинлеген тапты. Аккалфаклылар җыенында Лилия Садриевага ихлас тәбрикләү сүзләре җиткерелде. Моннан тыш Үзәк китапханә хезмәткәрләре шагыйрә белән очрашу да оештырды. 14 апрельдә Акбуй шагыйрәсе Лилия Садриева алтын чорына аяк басты. Шаулап йөрүне сөймәсә дә, нәкъ менә туган көнендә халык алдында котлау, күңелдәгесен әйтү мөмкинлеген тапты җирлегебез җитәкчеләре. Аккалфаклылар җыенында ихлас тәбрикләү сүзләре җиткерелде Лилия Ясировнага. Киләчәктә дә инде үзегезнең иҗат чишмәгә саепмасын, шундый матур шигырьләрегез белән райондашларыбызны сөендереп торырга булсын. Һәм инде ару хатыннар дигән шигырегез бар. Шундый ару хатыннар булып, матур итеп сезгә яшәргә булсын иде. Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, Бөтен дөнья татар конгрессының муслим җирле оешмасы җитәкчесе Лилия Садриеваны район үзәк китапханәсе хезмәткәрләре кунакка дәште. Истәлекләргә, хатирәләргә бай булды кичә. Бер туган сеңлесе Ләйлә Баянова белән бергәләп Дусайда 7 балалы гаиләдә бәхетле балачак кичергән вакытлары турында ихлас яратып тыңлады тамашачы. Лилия ханымны бик кичкенә чагыннан белеп, аның әнисе үрнәгендә укытучылык һөнәре серләренә төшенгән Роза Низамова күз яшьләре аша хатирәләр белән бүлеште. Районыбызның
мәдәният өлкәсендә үз юлын сызган, матур ис калдырган шәхес, атказанган мәдәният эшчесе генә түгел, яраткан шагыйрәбез дә. Сәламәт бул, Лилия. Китапханәчеләр бик иҗади кешеләр. Лилия Ясировна белән бергәләп бик күп кичәләр, очрашулар үткәрдек, ярдәмләшеп эшләдек. Китапханә туган йортыбыз кебек диләр аның турында хезмәттәшләре. Китапханәгә куйган хезмәте бик күп. Менә шушы инде безнең беренче катта булган ремонтларда Лилия Ясировна вакытында эшләнелде. Лилия Ясировна инде 60 яшьлек юбилей белән чын күңелдән котлыйсы килә. Лилия апа китапханәгә килгәч, менә китапханәләргә җан кергән сыман булды. Чәчәк аткан сыман булды. Менә барыбыз да. Андай Лилия апада ул энергия бик көчле. Ул инде хыялланырга да ярата. Лилия ханым шигырьләрен укыганда аңа сокланмаган кеше юктыр. Җырда ягылучы 500 шигырен яттан белә ул. Шигърият сөюче дусларына, хезмәттәшләренә, тамашачыларга ихлас рәхмәтен җиткерде шагыйрәбез. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. Театр сәнгатен үз итүчеләр өчен көндә бәйрәм, көндә туй. Муслим халык театры премьера белән сөендерде. Минзәлә театры гастрольләр дә булды. Инде Шиләбе халык театры йөрәк араларына якын итеп, Муслим тамашачысына үз иҗат җимешен тәкъдим итте. Шиләбедә татар театры 20 гасырның 30-60 елларында эшләгән. Соңгы елларда ул янәдән торгызылган. 2018 елда Шиләбе халык театры Таҗи Гыйззәтнең Башмагым музыкаль комедиясын сәхнәләштерә һәм 2019 елда әлеге спектакль Идел йорт бөтен Россия театр фестивалендә гран-при ала. Башмагым спектакле ул бөтен вакытларда да һәр вакыт актуаль булып калачак. Бердән бу инде һәр вакыт заманча проблемалар. Икенчедән беренче тапкыр ул 1942 елда куелган түгел 80 ел элек. Бик күп көч китте инде шул эшкә. Барыбыз да Шиләбедән түгел, шуның өчен бер кеше Троицкидан килеп йөри 130 километр репетицияларга һәрбер көн. Бер кеше Көншактан килә, ул да 80 километр Шиләбедә һәрбер көн, 80 километр тегендә, 80 километр монда Шиләбегә, тегендә көне буе ятлайсың, куясың, образга керәсең. Якшәмбе көнне Шиләбе халык театры спектакльне Муслим тамашачысына тәкъдим итте. Шиләбе өлкәсенең төрле шәһәрләреннән җыелган үзешчәннәр сәхнә тотты. Габдулла Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачы театры режиссеры Ренат Аюпов комедияны сәхнәгә кую өчен махсус чакырылган. Костюмнарда махсус тектерелгән. Татарстан эчтә торып татарча сөйләшүчеләр күп түгел. Алар теге бер колны бармагы белән сона бетерлек әмма. Безнең кастинг булды инде зур гына. Күп кенә кешеләр килде һәм шулар алдыннан менә иң туры килгәннәр сайланып алынды. Әмма ләкин ул безнең спектакль 18 елда куелган иде. Инде шул вакытта бирле күп кенә артистларыбыз инде алышында. Все мы не профессиональные актеры, артисты. У каждого свой диалект на местах. То есть мы не все с Челябинска, мы с Челябинской области, с Троицка, с Кунашака, с Челябинска. Вот каждый работает в своей структуре, так скажем. И вот наш режиссер Ренат Мирзахасанович Аюпов из города Казань, он нас собрал и поставили вот такую вот пьесу «Башмагым». Кайбер артистларга татарча сөйләшү авыр бирелсә дә, үзешчәннәр сынауны уңышлы үтте. Татар районында татарча спектакль уйнауны сынау дими, ни дисең? Егет-кызларга киләчәктә дә уңышлар телибез. Шиләбе Муслим дуслыгы өзелмәсен. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе. Узган җомгада көрәшчеләр мизгел яшьләр үзәгенә җыелды. Ярышка түгел, район көрәшчеләре татар көрәшенә игътибарны арттыру турында фикер алышты. Очрашуны Татарстан көрәш федерациясе вәкиле Алгиз Курбанов оештырды. Бүгенге көндә районда 4 спорт залда татарча һәм билбау көрәше секцияләре эшли, анда 60лап бала шөгыльләнә. Әлеге спорт төрен үз итүчеләр өчен мөмкинлекләр бар. Менә мин эшләгән вакытларда инде һәрбер мәктәптә без көрәш түгәрәкләре оештырдык. Bütün мәктәпләрдә инде аларның тренерларына акчалата түгәрәк үткәргән өчен түләнә. Шулай да көрәшчеләр татар көрәшенә игътибар җитми дигән фикердә. Ярышлар сирәк оештырыла, тренерларның хезмәт хакы түбән. Балалар да татар көрәше белән шөгыльләнергә атлыгып тормый диләр. Сәбәп нидә? Авылларда безнең
күреш түгәрәкләре битте. Булмый башлады, алып бармый башладылар аларны. Без инде шуның өчен дә менә бу шуша җыелышны җыйдык, бөтен районның көрәшчеләрен җыйдык. Ул өлкән ниләрне, абыйларын чакырдык. Ярышлар саны кими яраткан шөгылеңнән баш тарту өчен нигез була алмый, балада әлеге спорт төренә мәхәббәт уятырга кирәк. Шул максаттан көрәш секциялары санын арттыру бурычы куелды. Билбау көрәше белән, татарча көрәш белән дә кызыксынучы балаларыбыз бар. Безнең бүгенге көндә тукталган әйбер финанс мәсьәләсе, шушы мәсьәләләрне хәл итсәк, спорт түгәрәкләре оптимизация аркасында авыл җирлекләрендә көрәш тукталды. Көрәш белән инде ул шөгыльләнгән кеше гомер буе шөгыльләнә. Көрәшкә карата кызыксындыру чаралары да булыр кебек, тик узакка барырмы? Спортка мәхәббәт финанс чыгымнарына бәйле түгел, чын күңелдән булырга тиеш кебек. Римма Авзалова, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Онытылып беткән ГТО нормативларын тапшыру традициясе яңартылды. Нормативларны өлкәннәр генә түгел, балалар да тапшыра. Гаҗәпләнәсе түгел, мәктәп яшендә без дә тапшыра идек дияр кайберәүләр. Шулайдыр, әмма хәзер ГТО нормативларын үтәү балалар бакчасыннан ук башлана. Яшьлек спорт комплексыннан Лилия Шәймиева репортажы. Сәламәт яшәү рәвешен сайлап, спортның теге яки бу төре белән шөгыльләнүче үсмерләр генә түгел, балалар бакчаларына йөрүче нәниләр дә ярыша ГТО нормативларын тапшыра. Мөслимнең Миләшкәй һәм Ләйсән балалар бакчасы нәниләре беренче ярдәм булып, мәктәпкәчә яшьтәгеләр арасындагы сынауны узды. Нормативлар инде безнең озынлыкка сикерү, дәннән этенү, сагынам наклон, менә шушындый нормативларны без тапшырабыз. ГТО сайтына урнаштыргач, безгә кайтачак бронза, серебро һәм алтын медаль значоклары һәм удостоверениелары. Бу көнне ГТО нормативларын 60 бала тапшырды. Сабыйлар 5 төрле ярышта үзләренең егәрлекләрен сынады. ГТО буенча 6 баскыч исәпләнә. Мәктәпкәчә яшьтәгеләрнең күрсәткечләре беренче баскычта бәяләнә. Безнеңчә бу ГТО нормативлары бәләкәй балалардан уже сәламәтлеккә, массовый спортка алып бару юнәлешендә алып барабыз. Бу бәләкәйләрдән башлап зурларга хәтлек бу ГТО нормативлары издавация ителә. Biz barısında bu ayrıca çakırarız. 27 bala geldik, 6-7 yaşlılar. Barısı da fizikle kalçanıqan. Bu normativlerin biriler de çalıp kalan. 15 апрель көнне шушындый ук чарада Мөслимнең Кояшкай күбәләк карлыгач нәниләре дә катнашты. ГТО нормативларын тапшырырга 81 бала килгән иде. Миләшкәй балалар бакчасы бер генә мероприятиедән да чарадан да читтә калмый. Бу спорт чарасына без концерт номерлары да алып килдек. Шулай ук балаларны яраткан геройлары Маша һәм Медведь булып киенеп тә килде. Нормативларын тапшырырга теләүчеләр ГТО сайтында теркәлергә тиеш. Аннан соң уен саны билгеле була. Нормативлар махсус ГТО мәйданчыгында тапшырыла. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.